Әлмәт тақталарға татарша язылған уку йортларында туган телдә белем бирелә һәм бар җирдә милли мөхит. Бүген Актанышның туган телне саклау һәм анда сөйләшү тәҗрибәсен өйрәнү өчен монда 20 районның башкарма комитеты, мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре җыелды. Милли мөхит булдыру хәзер республика комиссиясе тарафыннан куелган әһәмиятле бурыч. Актанышның ничек сөйләшеп, укып яшәгәнен Илшат Аюпов күреп кайтты. Битеннең буйга үлчәгән вакытта 0,4 миллиметрга айырма килеп чыга икән, вакытта килсен алыштырасыз. Актанышның авыл хуҗалыгы белгечләре әзерләүче ресурс үзәгендә дәрес татар телендә бара. Укучыларның күбесе авыллардан, Терсәкле Валның ни икәнен шунда ук аңлыйлар. Без татарча укып килгәч, татарча укуымында җиңелрәк аңлашыла. Монысы Кайынкай балалар бакчасы. Биредә йөрүче 158 балада фәкать татарча сөйләшә. Туган телдә камил аралашу шушында башлана. Без биебез бакчада, уйныйбыз, җырлыйбыз, күңел ачабыз. Актанышка бүген республиканың 20 районыннан башкарма комитеты һәм мәгариф мәдәният бүлекләре җитәкчеләре җыелды. Аларны районның милли мәдәни тормышы белән таныштыралар. Биредә күптән түгел Әлфия Авзаловага һәйкәле ачылды. Мәдәният паркында Тукай премиясе лауреатлары почмагы бар һәм тагын бер яңалык. Әлгәлиедә Актаныштан чыккан атаклы баянчыларның фотолары урнаштырылган. Һәм инде гармонга иң беренче һәйкәлдә Актанышта. Бу чара тел милли мәдәниятне башка районнарда да үстерү максаты белән оештырыла һәм күрәсең заяга түгел. Эш рәвеше искитмәле. Бөтен нәрсә шул кадәрле татар тормышы, татар рухы сизелә монда. Миллилек, гореф-гадәтләрне саклау. Бөтен әйберне алабыз барыбер. Менә бу күргәзмә безгә ошады, Тукай лауреатларының анысында үзебезгә алырга мөмкинлеген уйладык инде. Районнан чыккан атаклы шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү бер хәл, аларны бүгенге шартларда тәрбияләргә дә кирәк. Татар дөньясына Әлфия апаларны биргән район буларак, күп шагыйрьләр биргән, язучылар биргән район буларак, киләчәктә дә татар дөньясына Актанышта бирмәсә кем бирергә тиеш? Шагыйрьләрне, шагыйрәләрне, язучы, тарихчыларны, фәлсәфиләрне, шулай булгач, шул күзлектән без бүген бурыч итеп куябыз. Балаларыбызны без, әгәр дә башлангычта балага туган телендә белем бирмәсәң, ул бары моңкорт була. Районда бүгенге көндә 50-дән артык театр коллектив эшли. Шуларның 10-сы халыкныкы. Данлыклы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле бар. Актаныш бүген нәрсәне дә булса үзгәртергә теләсәң, үзеңнән башларга кирәклекне ачык дәрес итеп күрсәтте. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.